Андрей Кузьмин еш кына кулына пумаласын алып, туган авылы күренешләрен ясарга ярата. Мәктәп чорында ук рәсем сәнгате белән кызыксына башлый. Иң элек хайван сүрәтләре, натюрморт төшерә. Хәзер рәссамның иҗат галереясында урынны күбрәк пейзажлар алып тора. Рәсем ясауга башладым 2013 елда мәктәптә укыганда инде. Анда дәресләр кергән, дәресләрдә рәсем дәресендә инде 5 алып ниттем инде. Сорсыз Баграш мәктәбендә үзенең остаханасы бар. Стенадагы эшләр төрлелегеннән күзләр камаша. Бу картиналарга карап физик мөмкинлеге чикле кеше тарафыннан язылганлыгын күз алдына китерү дә кыен. Сорсыз Баграш авылында күптән түгел генә ачылган ширкәү Андрей Кузьминның яраткан урыны. Аллаһ йортын сүрәткә төшерүдән арымый ул. Елның төрле вакытында да ясый ала. Бик кызыктым инде аны. Ясарга, потому что бу инде тарих. Бу инде минемчә инде история. Көчле рухлы тормыштан ям табып, иҗаты белән якыннарын сөендереп яшәүче Андрей Кузьмин күпләргә үрнәк. Киләчәктә дә бәхетле гаиләсендә шатланып, кыенлыкларга бирешмичә яшәргә насыйп булсын аңа. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.